Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Газ жиһазлары вақытында техобслуживание аларға өткәрелгә тиеш. Керекме, керекмейме? Газ қызметкерлері газ жиһазларынан бош тартырға тәқдим ите. Ағымдағы елның ғинвар айында Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге 543 гариза кабул иткән, шуларның 31 җинаять матдәсе итеп теркәлгән. Виртуаль киңлеккә күчә. Әлмәттә хукук саклау органнары узган елдагы эш нәтиҗәләренә йомгак ясый. Мы видели это все только на картинках, а это воочию прямо. Так передать, это очень здорово. Әбие мәкиятләре. Жеңіл қанатлар Урам театры Шираттағы ижад жемішін тәқдим етті. Әлмәттә газ белән агулануның яңа очрагы теркәлгән. Нәтиҗәдә сабыйлары булган гаилә зыян күрә. Татарстан Республикасы Дәүләт торак инспекциясе мәгълүматы буенча 54 һәм 29 яшьлек хатын-кыз, аның 32 яшьлек ире һәм 1 яшьтә булмаган баласы үзләрен начар хис итә башлагач, табибларга мөрәҗәгать итә. Табиблар ярдәм күрсәткәннән соң алар өйләренә озатыла. Ачыкланганча, Луговой урамында урнашкан фатирның вентиляцион каналында һәм төтен чыгаргычта тәрәзәләр ачык чакта тарту көче бар. Ләкин ванна бүлмәсендәге вентиляцион каналда электр вентиляторы урнаштырылган. Аны эшләтеп җибәргәндә кире тарту барлыкка килә. Инспекция инцидентларның шартларын ачыклый. Шулай ук идарәче компанияләр һәм газ хезмәте тарафыннан йөкләмәләрнең үтәлешен тикшерә. Йортта газ җиһазларына техник хезмәт күрсәтү узган елның сентябрендә уздырылган. Узган ел Татарстанда газ белән агулануның 35 очрагы теркәлгән. Нәтиҗәдә 68 кеше зыян күргән, 4-се һәлак булган. 12 зыян күрүче Әлмәт районыннан. Соннар уйланырга гына түгел, чаралар күрергә дә мәҗбүр итә. Татарстанда куркынычсызлык максатында газ хезмәткәрләре торак биналарда газ җиһазларыннан баш тартырга тәкъдим итә. Бу хакта тулырак киләсе материалда. Татарстанда күп фатирлы торак йортларны өлешчә яки тулысынча дегазификацияләү планлаштырыла. Бу хакта газ җиһазлары белән эш иткәндә куркынычсызлык турындагы матбугат конференциясендә сөйләделәр. Инициатива кысаларында башта газ колонкаларыннан баш тарту планлаштырыла. Киләчәктә торак биналарда газдан тулысынча баш тарту карала. Бу исә газ белән тәэмин итү системасында шактый үзгәрешләр кертүне һәм бу бурычны хәл итүгә комплекслы якын килүне таләп итәчәк. Инициатива эшләнү стадиясендә. Бу уңайдан без халыкның фикерен белдек. Утны да, газны да, bütün нәрсәне дә агач белән яксан да дөрес итеп кулланырга кирәк. Это от нас зависит, от каждого. У меня нету дома газа, знаете, прям надо выбирать. Все правильно. У меня тем более маленькие дети, вообще удобно. Все электричество везде. Только дорого электричество, правда. Но лучше, безопаснее. Я не знаю, почему его убирать нужно. Люди обходятся же, дешевле обходятся им. Поэтому почему убирать? Фаҗигале вакыйгалардан соң Татарстанның газ хезмәтләре халыкка газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен түгел үтәүләрен искә төшереп мөрәҗәгать итте. Даими җилләтү, төзек вентиляция, приборларга вакытында хезмәт күрсәтү һәм мөстәкыйль ремонттан баш тарту. Фаҗигаләрне булдырмау өчен төп шартлар. Куркынычсызлык чараларын үтәр өчен газ приборларын белән кулланганда без инде иң мөһиме вентиляция системаларының төзеклеген карарга тиешбез. Саф һава дип әйтәбез без аны, безнең өйләребезгә, безнең фатирларыбызга керергә тиеш. Газ приборлары, газ җиһазлары вакытында техобслуживание аларга үткәрелергә тиеш. Катгый тыюлар арасында газ плитәләрен җылыту өчен куллану, эшли торган приборларны караусыз калдыру, аларга балаларны кертү һәм куркынычсызлык автоматикасын сүндерү. Газ исен сизәсез икән, шул ук вакытта приборлардан куллануны туктатырга кирәк. Тәрәзәне ачырга, электрны кабызмаска һәм бинадан чыгып китәргә киңәш ителә. Шулай ук куркынычсыз урыннан 104 яки 112 номеры буенча авария хезмәтен чакырырга кирәк. Элементар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү формальлек түгел, тормышны саклау мәсьәләсе. Газ җиһазларына ел саен техник хезмәт күрсәтү барлык кулланучылар өчен дә мәҗбүри.
Мәгълүматта хукук саклау органнары 2025 елдагы эш нәтиҗәләренә йомгак ясады. Статистика шуны күрсәтә. Җинаятьчелек гадәти күренешен үзгәртә һәм виртуаль киңлеккә күчә. Барлыгы 12 ай эчендә Әлмәттә 2000 ярымга якын хукук бозу теркәлгән. Кем еш кына законны боза һәм ни өчен шәһәр кешеләре өчен төп куркыныч урам караклары түгел, телефоннан шалтыратулар. Соннар һәм фактлар хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанов материалында. 1313 җинаять мәгълүмат технологияләре өлкәсендә 736 мошенниклык очрагы, 171 тапкыр карталардан урлау, барлык закон бозуларның яртысыннан артыгы, алар 1300дән артык мәгълүмат технологияләре белән бәйле. Хакер һөҗүмнәре һәм законсыз мәгълүмат алу яңа чынбарлыкка әйләнде. Җинаять кодексының 272 маддәсе буенча гына компьютер мәгълүматына законсыз керү 250дән артык эш кузгатылган. Телефон һәм интернет мошенниклар гражданнарның кошелеклары өчен төп куркыныч булып тора. 2025 елда барлыгы 314 кеше алдашу курбаны булган, 1400 кеше зыян күрүче статусын алган. Кыргылдарлар хәйләләренә эләгү буенча саннар быел да өстәлгән. Агымдагы елның гыйнвар аенда Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге 543 гариза кабул иткән, шуларның 31 җинаять маддәсе итеп теркәлгән. 14 кеше кыргылдарлар хәйләсенә эләккән, мошенниклар курбаннардан 500 мең сумнан артык акча урлаган. 32 яшьлек ир мәсәлән лотерея билетларын сатып алу сылтавы белән билгесез кешегә 60 мең сум акча күчергән. Бераз соңрак аны алдаганнарын аңлаган һәм полициягә мөрәҗәгать иткән. Көнкүреш җинаятьчелеге дә җитәрлек. Узган ел урамдагы сугышулар һәм өйдәге бәрелешләр вакытында 20 кеше тән җәрәхәтләре алган. 14 кеше өчен бу конфликтлар соңгысы булган. Суд алдында 500дән артык кеше җавап биргән. Яшүсмерләр җинаятьчелеге саны да арткан. Узган ел 14 бәлигъ булмаган бала законны бозган. Шулай ук 10 чит ел гражданнары җавапчылыкка тартылган. Социаль челтәрләрдә уяулык һәм тормышта үз-үзеңне контрольдә тоту иң яхшы яклау булып кала, дип кисәтә полиция хезмәткәрләре. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалкыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 9 гыйнвардан балаларны кагыйдә бузып автомобильдә йөрткән өчен штрафлар артты. Машина йөртүче физик затлар өчен 3000-дән 5000 сумга кадәр күтәрелде. Башкалар өчен бу сумма икеләтә арта. Шулай ук яңа төзәтмә буенча пассажир йөртүче үз мәшгульләр вазифаи затларга тиңләштереләчәк. Кагыйдә бузган очракта аларга 3000 түгел, 50 000 сум штраф салыначак. Вәзгыять бигрәк тә гыйнварның беренче уку атналарында актуаль, чөнки ЮХИДИ хезмәткәрләре аеруча балаларны йөртүне тикшерә. Чираттагы рейдларында бездә булдык. Здравствуйте. Инспектор полиции лейтенант СУП, ваш водительское удостоверение СТС. За все пристегнуты? Автоинспекторлар һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы белгечләре машина йөртүчеләргә тагын бер кат куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерде һәм белешмәләр белән китаплар бүләк итте. Ты всегда пристегиваешься? Молодец, держи вот такой книжечку, мы тебе подарим. Потому что ты такой дисциплинированный, и мама водитель такая дисциплинированная. Почему для вас важно вот всегда выполнять правила дорожного движения? Для безопасности. Иң кыйммәтлесе бала тормышы. Берничә мең сум акчаны янга калдырырга теләп, балага утыргыч сатып алмыйча йөрүчеләрне Илдар Хайруллин аңламый. Кызына җәй көне 7 яшь тула. Тиздән утыргычсыз йөри башлаячагына шатбыз. Ләкин балалар иминлеге барыбер беренче урында ди ул. Балаларны һәр вакытта креслода йөртергә кирәк, кремләрне крутырга кирәк, саклап йөргез. Юл 5 минуттан артмаса да, Гөлшат Нуриәхмәтованың балалары да һәр вакыт махсус утыргычта. Всегда пристегиваемся. Это, во-первых... Һәр вакыт эләктерәбез балаларны. Бу баланың иминлеге бит. Без куркынычсыз яклы. Кызганычка каршы әти-әниләрнең саксызлыгы аркасында күпме баланың гомере өзелде. Без мондый вәзгыять булуын теләмибез. Шуңа күрә балаларны кичкенәдән өйрәтәбез. Алар утыралар, башта кайышларын эләктерәләр, шуннан соң гына без кузгалабыз. Сами садятся, пристегиваются и все. Двигатель. Кызганычка балалар белән юлга чыкканда барысы да алай җаваплы карамый. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматлары буенча махсус утыргыч сабыйлар өчен үлем куркынычын 70%-ка һәм өлкәнрәк балалар өчен 80%-ка киметә. Тотып торучы җайланмалар маркетплейсларда, автомагазиннарда, балалар гипермаркетларында сатыла. Әмма еш кына экономия уе белән ата-аналар анда керергә ашыкмый. Ләкин мондый сарандык штрафтан башка күпкә җитдирәк нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балаларны имин йөртмәгән өчен штрафларның артуы турында да искә төшерде. Балаларны йөрткәндә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу машина йөртүчегә 5000 сум күләмендә административ штраф салуга китерә. Элек бу 3000 сум иде. Вазифаи затлар 25 000 сум урынына 50 000 түләячәк. Юридик затларга штраф 100 000 урынына 200 000 сум булачак. 200 000 рублей, ранее было 100 000 рублей. Здравствуйте, ремень есть?
Моннан тыш, пассажир йөртүче үз мәшгульләр вазифаи затларга тиңләштереләчәк. Рейд нәтиҗәсендә ЮХИДИ хезмәткәрләре 7 кагыйдә бозуны кисәтә. Шуларның 4-се куркынычсызлык каешын такмыйча йөрү, 3-се җәяүләргә өстенлек бирмәү. Колабызның мәдәният һәм ял паркының яңа ел чыршысы урнашкан мәйданы бер кичкә ачык һавадагы театр сәхнәсенә әверелде. Биредә күрше кышкы республика фестивале кысаларында Әлмәтнең җиңел канатлар иҗат коллективы әзерләгән әбием әкиятләрен күрсәтте. Чарада Рәдифә Нугманова да булып кайтты. Я вспоминаю маленький домик моей Абики. Җиңел канатлар театрынан әбием әкиятләре спектакле күрше кышкы фестиваль кысаларында халык өчен чын бүләк булды. Мәдәният һәм ял паркы тамашачылары бу кичне 1 сәгатькә тылсымлы авылга барып килде. Абикины сказки әбием әкиятләре исемле җиңел канатлар урам театрының спектакле 2023 елда гамәлгә куела. Шушыннан бирле бу әкиятне илебезнең төрле почмакларында инде күреп тә өлгерделәр. Бүген дәле ул тамашачылар өчен иң яраткан спектакльләрнең берсе, чөнки аның асылында халкыбыз мирасы. Шүрәле су анасы обырлы карчык, Зөһрә һәм Алтын чәч, бу һәм башка әкият геройлары аша спектакльне булдыручы урам театры коллективының максаты тамашачыны балачакка кайтару гына түгел, милли гореф-гадәтләрне, мирасыбызны саклау, аны яшь буынга җиткерүдә. 9 ел элек Татнефть компаниясы оештырган театр коллективы кышкы кичтә җылы хис кичерешләре белән уртаклашты. Моннан тыш тамашачыларны хуш исле уйлән чәе белән дә сыйладылар. Мондый кунакчыл тамашадан бары да канәгать калды. Мы видели это все только на картинках, а это воочию прямо. Так передать, это очень здорово. Это совершенно по-другому, как-то это даже необычно получается. Такого же еще не было. Это очень хорошо. Молодцы, спасибо. Все понравилось. Спецэффекты, музыка. Мы смотрели, не открывая глаз. Ребенок у меня вообще смотрел. Прям очень доволен. Нам очень понравилось. Все поздравляем и радуются. Әбием әкиятләре проекты Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган күрше кышкы сезонында грант конкурсында җиңә. Бу Татарстанда кыш республика программасының бер өлеше. Анда урам театры милли мирасны ачык һәм җанлы итә. Җиңел канатлар театры традицияләр һәм заманча сәнгать синтезында лидер статусын раслады. Отылган грант кысаларында урам театры коллективы бу әкиятне колабызның тагын 2 мәйданчыгында күрсәтәчәк. 25 гыйнварда Креатив процесслар фабрикасы янында, 15 февральдә Көнбатыш Капка микрорайонында. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда яшәп гомер кичерүче Мәгъфүрә Якупова үзенең 95-нче кышын каршы алды. Мәгъфүрә Әшрәфетдин кызы 1931 елның 12 гыйнварында Актаныш районының Пуйчы авылында гаиләдә 6-нчы бала булып дөньяга килгән. 10 сыйныф белем алган. Бала чагы яшьлек еллары катлаулы елларга туры килә аның. Юбилярны тәбрикләргә район җитәкчеләре, аның хезмәттәшләре, якыннары җыйналды. Бу хакта тулырак мәгълүмат безнең алдагы сюжетта. Мәгъфүрә апа Якупова хезмәт эшчәнлеген туган колхозында башлаган. Бала чагыннан авыр сугыш елларында олыларга ярдәм итеп, төрле эшләр белән шөгыльләнергә туры килгән. Соңрак Казан дәүләт педагогика институтының физика-математика факультетын тәмамлаган. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевны да укыта ул. 10-нчы класста укыттым мин аны. Минтимер Шәрифовичны. 53-54 уку елында. Бик скромный, бик шундый тәртипле, акыллы бала укучы иде. Мәгъфүрә Әшрәфетдиновна Азнакай районы Тымытык, Балтач авылларында лаеклы ялга чыкканчыга кадәр математика укытучысы булып эшли. Һәм менә Марфуа Әшрәфовна белән без инде 39 ел бергә эшләдек. Бергә бер классларда укыттык инде. Марфуа Әшрәфовна шул кадәр көчле математик иде. Укучылар да аны бик нык ярата иде. Әле хәзердә хөрмәт итеп истәгә алалар. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин юбилярны котлап Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын тапшырды. Хезмәте өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сәламәтлек, исәнлек, саулык телибез. Матур итеп яшәргә. 100 яшьтә дә чыгышырга язсын, Алла берсә.
Құтлауларға башка җитәкчеләр, юбилярның хезмәттәшләре дә кушылды. Құтлыйм, син дип әйтәм, якын итеп әйтәм. Һәр вакытта да бергә булдык, һәр вакытта да хөрмәт иттем сезне. Аллаһ Тәгалә исәнлегеңне бирсен. Әле балаларың белән матур итеп яшәргә насыйп булсын. Хөрмәт итәбез, яратабыз. Киләчәктә дә менә шөкранә кылып матур итеп яшәргә насыйп булсын сиңа, ям. Бүген Мәгъфүрә Якупова 3 онык, 4 онык-чыкның яраткан әбисе булып, балалары тәрбиясендә яши бирә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.